Сәлем дуслар, менің исемім Зилә, һәм бүген без Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният багланышлар институтында. Биредә бүген татарча диктант дигән акция башланып китте. Ул бөтен дөнья буйлап уздырыла һәм аның беренче көне һәм Казанда уздырыла торган төп мәйданчыгы менә монда булачак. Биредә бүген бөтен халык дияргә диктант язачак һәм без дә аларга кушылачакбыз. Һәм шул исәптән без катнашучылардан, кунаклардан, студентлардан татар теленнән белемнәрен тикшереп карыйбыз. Нәрсә килеп чыгар микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Мәликә, сәлам. Бүген татарча диктант акциясе уза бит. Шул исәптән без сиңа татар теле турында беренче сорау бирәсебез килә. Нәзерме? Әйдә. Әйдә. Татар алфавитында ничә хәреф бар? Так. 39. 36. Ой. Rus alfabeti hamman isketişe 39 bitel bizim bitel 3 harf var. Tatar alfabetinde barlık 38 harf var. Tatar alfabetinde. Ayy. Tatar alfabetinde. Hazır edim. 39. Ben bir kup imlelerinde şulay bilgeç barısında da yazgaç. Hazır bir hatırlayıp da bitirmeyeyim. Benim başımda bu talşık indalar. 33 diye hatırlayayım şu tiyle. Ул рус теленнән 6 хәрефкә күбрәк. Benim başım bu talşık. 39 хәреф бар. 39 harf. Нәрсә ул җумһурият? Республика. Respublika. Әйтәлмим. Әйдә. Без Татарстан җумһурияте димәк Р хәрефенә башлана. Respublikası. Cumhuriyet ул республика дигәнбез. Respublika. Cumhuriyet bizning maksat. Тәрҗемәсен карасак. Республика. Дөрес. Канәгать сүзе ничек языла? Мен жазып көрсәтергә тиешме? Хәрефләр ничә әйтегез. Ка, нә, гат һәм нишкәлек. Qanəğat. Axırda nişkəlik bilgisini qoyulğan biz bütündə. Hərfləb etdimmi? Әйе. K, E, N, A, G, A, T һәм nişkəlik bilgisi. Дөрес микән? Канәгать микән? Канәгать дип языла микән? Qanəğətdir. Алайсам, анды сорау бирсәң. Так. К, А, Н, Э, Г, А, Т нишкәлек билгесе. Ko, ne, koç. Nişke birlik bilgisi. Kanahat. Хәрефләп әйтсәң, әдәгә Rus harflerinden gittim mi? татарча. Yani Kiril harfleri bilen. Хәрефләре белән. K, A, N, E, G, A, T hem nişkəlik bilgisi. Татар телендә басым гадәттә кайсы җиккә төшә? Гадәттә соңгы җиккә төшә. Гадәттә соңгы авызга. Соңгы җиккә төшә. Соңгы җиргә. Соңгы җиккә. Һәм Türkiye телләренең шундый үзенчәлеге бар ия. Соңгы җиккә төшә. Соңгы җиккә төшә. Татар телендә сузыкларның нишкәлектә калынлыкта ярашуын нәрсә дип атыйлар? Синкармонизм законы дип атыйлар. Синкармонизм. Шундый бер законы. Әйе, беләм. Хәзер искә төшерелмим. Әлбәттә. Синкармонизм. Синкармонизм. Законы. Сингармония hem сингармония дип атыйлар. Сингармонизм. Шул инде. Габдулла Тукайның туган көне кайчан? 26 апрель 1886 ел. 26 апрель. Елында әйтеп китсәң, 5 була. 86 ел. Дөрес. 1886. 26 апрель. 5 елында әйтсәң 5 була. О. Подсказка 1800. 1800 икәнен беләм инде. Соңгы цифрларын белмим. 6 белән бетә бугай. Дөрес. 96. 86. 26 апрель. 16 April. Ниченче ел? 1886 елда. 1880 дип хатırlayayım. 86. Переснем.
Benim isimler datlar bilen humman bik naşar. Şöyle, men kommentari 200%'lık. Musa Celil'nin plen vaqtında yazılgan şiirler jintigi nичек дип атала? Muhabbet defterleri deyip. Muhabbet defteri. Muhabit defterleri. Muhabit defterleri. Muhabit. Muhabbet defterleri. Мәкаләне дәвам итегез. Беләге бар берне егар, белеме бар. Ming ne yığar? Меңне егар. Йөзне егар. Тапкырлар шуны улга. Меңне егар. Mengni yığar. Mengni yığar. Дөрес. Meytiri milyonda da, milyardda da yığar. Әйе, дөрес. Татар әдәбияты тарихында билгеле булган иң беренче язучы, шагыйрь. Кайым Насыри. Сен кичкәнә подсказка бар. Кул Шәриф һәм Кылгали. Kul galidir indi. Кул Гали. Дәрдемен. әйе, яхшы. Кем? Кул Шәриф һәм бар Кул. Гали. Кул Гали. Tatar tarixinde. Men bu benim için katlavlı sırav köpek. Çünkü benim atesi kile mesela Kultegin'in abisinin Bilge Kağan'ı. Indi birinci şunday indir eser birgen kişi. Yani anda eser deyip ol hatire formasını birgen bine şunu atar yani. Anda tügel bir cevap birgen mümkün tügel deyip olayım ben. Дөрес җавап Кул Гали була. Менә ул теге татар тарихын нитеп кенә алсаң, ә минем өчен татар төрки тарихы ул аерылмый бер-берсеннән. Һәм иң авыр сорау туган тел шигырь авторы кем? Abdullah Tokay. Абдулла Тукай. Габдулла Тукай. Туган телне Габдулла Тукай. Abdullah Tokay diye әйтәбез. Ләкин аның икенче фикерлеләр дә бар. Мен Abdullah Tokay дип әйтәбез. Мусында әйтергә кирәк. Рәхмәт, сез безнең сорауларга да дөрес җавап бирдегез. Рәхмәт сезгә бик зур.